75 yıl элек biz туганчы, biz күргәнче якты кояшны ул палачның балтасыннан үткән. Мин сәламлим бүген Кормашны. 75 ел элек малай гына капкынына эләксәм шәбернең батырлыгын кылар өчен миндә җитәр идеме кеше Җәлилне. Хатларымны тиешрак язам. Уч сурәте сәлам хатында. Сине шундый сагынабыз һәр көн. Син һәр көн илең сагында. 75 ел без туганчы ватанымның гади уллары, каһарманнар, иман китергәннәр. Мин аларның кеше туганы. Мин барлыймын тарихымның бүген үзе данлы, канлы битләрен. Киләчәкне якты итәр өчен белү кирәк, нинди үткәнен. 75 ел элек малай гына яшәлмичә калган бер гомер. Кемнәр өчен шаһид киткән алар? Уйлый калсаң, бәлки безнеңдер. Хатларымны әти ешрак язам. Уч сурәтем сәлам хатында. Сине шундый сагынабыз һәр көн. Халкым сагына. Тора алар бүген җыелышып, безгә мирас хәтер сагында. Хәерле көн, кадерле ватандашлар, Казан кунаклары. 25 август безнең өчен тетрәнгеч тә, кадерле дә көн. Без бу көндә һәр елны фашист гильотинасы астында җәзалап үтерелгән герой шагыйрь Муса Җәлилне һәм аның көрәшдәш дусларын искә алыр өчен 1 май мәйданында җыелабыз. Добрый день, дорогие жители республики и гости столицы. Ровно 75 лет тому назад, 25 августа 1944 года, в тюрьме Плёцензии были казнены 11 легионеров за подпольную деятельность и подрыв военной мощи Рейха в пользу своей родины. Каждый год в этот день мы собираемся на площади 1 мая почтить память героя-поэта Мусы Джалиля и его соратников, погибших с честью и мужеством. Җәлилчеләрне искә алу мәрәсименә быел бер төркем татар яшьләре дә килеп кушылды. Бу хәтер дозоры. Бу безнең милли каһарманнарыбызны белергә, сакларга, киләчәккә илтергә омтылу хәрәкәте. Хәтер дозоры сафларында шагыйрьләр, журналистлар гына түгел, ә дәүләт структураларында эшләүче затлар да, блогерлар да, яшь галимнәр дә, композиторлар, актерлар да бар. Впервые в мероприятии примет участие «Дозор памяти». Это молодежное движение, в состав которого вошли представители министерств и ведомств, популярные татарские блогеры, актеры, композиторы и журналисты. Всех их объединила общая цель – сохранить и увековечить в памяти героический подвиг джалиловцев и их вклад в духовное наследие нашего народа. Дозор памяти собирается чтить память своих героев и в дальнейшем. Бүгенге мәрәсимдә шулай ук безнең белән булачаклар. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе музыкантлары һәм җырчылары, халыкара конкурслар лауреаты Дмитрий Босов, Ильяс Камалов, Дарья Ливанова, Гөлнара Байназарова һәм Татарстан Республикасының атказанган артисты Владимир Васильев, Казан мәктәпләрендә укучы балалар Зөбәрҗәт Камалиева, Әдилә Галиева, Стефания Валиева. Ә хәзер мәрәсимне ачып җибәрер өчен сүзне Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе Данил Салиховка тапшырабыз. 11 егетебез
жер шарының тынычлыгын яклар өчен, безне шушындый матур, шәшәккә күмелгән җирдә яшәтер өчен башларын гильотинага салдылар. Кадерлеме соң син татар? Кадерлеме син туганым? Кадерлиме сине шушындый улларыңны корбан иткән бүтән милләт халкы? Кадерлегә, кадерле сүзләре ишетәме милләтем? Телең саумы синең? Сәламәтме син? Сәламәт булу өчен телеңне кисмәделәрме синең? Әгәр бу җегет кире кайтсалар, нәрсә әйтерләр икән? Рәхмәт, туганнарым, килгәнсез. Килергә без тиешбез. Милләтне, шушындый улларыбызны да искә алмасак, biz kimga kerak? Рәхмәт, biz һәр вакытта да аларга тугры булып яшәргә тиешбез. Һәм һәр вакытта да без милләт пәрвәр булып яшәргә тиешбез. Һәм инде шунысын әйтим. 11 җан, милләтнең 11 йөзек кашыдай үзенең иҗатлары белән киләчәкне алып бара торган бу җегетләрнең шушы минутларда üzülгән гомерләрен искә алырга килгән һәммәгезне Татарстан Язучылар берлеге исеменнән, аның идарәсе исеменнән һәм биредә килгән күп санлы язучыларыбыз исеменнән рәхмәт укыйбыз. Һәм һәммәгезгә дә, гаиләгездә, тормышыгызда сәламәтлек, уңышлар телибез. Яшәргә язсын, үзебезчә җырлап, үзебезчә биеп, үзебезчә күкрәк киереп, безгә дә яшәргә язсын. Аның өчен Җәлил иҗаты һәм шәхесе 11 татар егете кылган каһарманлык үзе бер тема, иҗат лейтмотивы. Ул бу темага гомере буена тугры. Искә алу мәрәсимен дәвам итәр өчен Россия Федерациясының дәүләт премиясы, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы һәм Муса Җәлил исемендәге республика премиясы лауреаты Ринат Харисны чакырабыз. Йолдыз була алмыйча калган булса дәфтәрләрең, илгә кайтмыйча, ил дошманы дигән яманатны мәңгелеккә кире какмыйча, син мәрмәргә яки бронзага әверелә алыр идеңме? Куеп кулың бакыр күкрәгеңә утлы сорау белән тидем мин. Таш эченнән йөрәк җавап бирде. Сүзсез генә һәм мин төшендем. Башын чабып, үтерепләр булмый. Шагыйрь дигән бүйек кешене ирешмәсә илгә шигырьләре, архивларны тарих актарыр. Ни кызганыч, җырдан кадерлерәк була кайчак үлем карары. Рәхмәт. Аларны кулга алгач, легионда ниндидер мөһим җеп изелгән кебек булды. Батальон баш күтәреп, немецларны кырып бетереп, партизаннар ягына чыккач, фашистлар берничә көн траурда йөрде. Еллар узгач кына мин Гомәров һәм башкаларның язмышын газета-журналлардан укып белдем, дип яза легионер Гарәф Фәхретдинов. Сегодня о джалиловцах вспоминают по всей республике и за ее пределами. Сразу же после возложения цветов вы можете в Национальном музее увидеть выставку, посвященную 11 героям. Мужество останется в веках, Муса Джалиль и его соратники. А сейчас слово предоставляем старшему научному сотруднику Музея мемориала Великой Отечественной войны, заслуженному культурному работнику Республики Татарстан, составителю книги памяти
Михаилу Черепанову. В 92 году мне пришлось впервые в татарской прессе рассказать о подвиге всей этой группы, не только поэта. Тогда это было очень нелегко. И только благодаря тому, что помогала нам прежде всего рабочая группа книги памяти и сотрудники архивов КГБ во главе с генералом Каримулиным. Мы единственная республика, единственный регион Советского Союза, где были рассекречены материалы о военнопленных. И вот почему сегодня мы совершенно спокойно можем говорить о том, что наши земляки, наши деды, наши отцы тогда вели себя достойно. И не только члены этой группы Курмаша Джалиля. Но сегодня я хотел бы напомнить, что подвиг их, смысл этого подвига был бы неполным, если бы мы не рассказали о том, кто остался тогда не арестованным в легионе, об Амире Галимьяновиче Утяшеве. Это тоже член этой группы. Он был лично знаком с Джалилем, и именно ему удалось реализовать завещание поэта, Курмаша, Алиша и многих других товарищей. Он не просто остался в легионе, он добился того, чтобы все-таки восстание произошло. И произошло оно 15 августа 1944 года, за 10 дней до казни. Вот почему Гитлер, взбешенный, приказал казнить на гильотине именно 25 августа наших членов этой группы. И вот говорить об этом давно уже пора на уровне науки, конечно. И историкам, и журналистам, и, конечно, писателям. 100 лет будет исполнено 15 сентября со дня рождения этого человека, Утяшева Амира Галимьяновича. Он тоже внес большую лепту в эту историю. И вот почему сегодня я очень бы хотел напомнить. Подвиг не только в том, чтобы выстоять и не предать товарищей. Подвиг в том, чтобы нанести существенный вред врагу. Он был нанесен. Я напоминаю, партизанское движение во Франции и союзные войска за несколько дней смогли освободить всю Францию. Это в том числе результат деятельности группы Курмаша, Джалиля, Утяшева. Вечная им память и слава. Түрме біраз тынса, дивар шақимыса. Қаушатмасын достар бізді зинданнар. Еліміздің исмін кимсітмәсін ешкім. Аяғыра кетек, кетсек дүниядан. Қолларыбыз бауда, кетірділер дарға. Ала көзлі конвой соң қат санады. Әйттік искән желге. 12 біз бірге. Жеткір желкей. Елге соңғы сәлемні. Бүге алмас дұшман, біз татар шашыдам. Қақшаталмас бізні қонлы зинданнар. Халқымызның исмін байрақ кебек етіп. Аяғыра кетек, кетсек дүниядан. Біз 12 өйдік. Дарға бірге келдік. Біздің башлар енді балта астында. Сенің бүйік исмің, исән қалды илім. Тізленмеді ешкім, жаллат қашында. Милый мой, радость жизни моей, за отчизну уходит в поход. Милый мой, солнце жизни моей, сердце друга с тобою несет.
Я расстанусь с любимым моим. Нелегко провожать на войну. Пусть он будет в боях невредим и вернется в родную страну. Весть о том, что я жду и люблю, я Джигиту пошлю своему. Весть о том, что я жду и люблю, всех подарков дороже ему. Син, мөгаен, киноларда буласың һәм күрәсең. Ничек безнекеләр фашистларны кыйныйлар һәм җирләребездән куып чыгалар. Аларны куып чыгаргач һәм җиңгәч, мин өйгә кайтырмын. Синең туган көнеңне бәйрәм итәрбез дип яза Муса Җәлил кызына бер хатында. Ә тагын берсендә былай ди. Хатың өчен рәхмәт. Мин андый хатларны күбрәк алыр идем. Мин аларны укып бик шатланам. Сине көн саен төшләремдә күрәм. Сәхнәгә бу юлларның адресатын Муса Җәлилнең кызы Чулпан ханым Җәлилованы чакырабыз. Сегодня с нами дочка Мусы Джалиля. Пожалуйста, к микрофону, Чулпан ханым. Прошло 75 лет, а они не прожили и больше половины, и даже половину этих лет. Они умерли молодыми. Я в эти часы и дни всегда, передо мной всегда встает вот этот ужасный каземат Плёцензеи. И я вижу,
как по этому каменному полу идут наши 11 героев и тихо поют, как это известно из свидетельств, татарскую песню. И в эти дни действительно сердце всегда наполняется скорбью и печалью. Я вспомню своего отца всегда веселым, жизнерадостным, молодым и всегда какой-то окруженным людьми, и действительно очень много доброго сделавшего до войны еще. И война перечеркнула все, что было. И началась другая полоса, другая жизнь. В январе месяце мама получила письмо-дневник, длинное и очень философски наполненное письмо, в котором отец писал, что, видимо, он предчувствовал свою гибель. И он писал о том, что не боится смерти, и что это не пустые слова, что он верит, что есть жизнь после смерти, жизнь за смертью и жизнь в памяти народа. И действительно, в общем, слова эти в его письме оказались пророческими, потому что жизнь идет и после смерти, и эта жизнь, она благодаря всем, кто приложил усилия, чтобы очень сложную военную судьбу, в том числе и замечательные исследователи, и немецкие, и татарские, и русские, и действительно раскопали многое из того и докопались до самых нужных свидетельств о том, что это был потрясающий подвиг. И действительно они оказались на такой высоте, на такой вершине вот своего человеческого существования, что забывать их мы никогда не должны, не можем. И эта слава их, слава верности своей родине, слава их подвига, она приблизила победу. И я знаю, что сейчас не только мы с вами в эти часы и минуты думаем о них и собираемся около памятника. Сейчас проходят наверняка и в Петербурге у памятника Мусы Джалилю тоже встречи, митинги памяти, и в Челябинске, где установлен памятник Мусы Джалилю, и в Мустафино, конечно, и в Оренбурге, и в Екатеринбурге. И это действительно замечательно, и мы обязаны, мы должны, и я надеюсь, что следующие поколения никогда не забудут их подвиг и их величие. Спасибо всем, кто пришел сюда. Әле үсмер чагында ук Гайнан Кырмаш шигырьләрен Муса Җәлилгә җибәреп, аңардан хатлар ала. Башка җәлилчеләрнең кайберләре дә Муса абыйлары белән таныш була. Тыныч тормыштан ничек бер чылбыр булсалар, гильотинга да алар бер чылбыр булып бара. Сезнең каршыгызга шагыйрьләр һәм дозорчылар Ләйлә Хәбибуллина белән Миләүшә Гафурованы чакырабыз. Күктә йөзгән авыр болытлардан иңә җиргә кара сагышлар. Мескен ана, газиз улкаена төн утырып дога багышлар. Каргар давыл каһәр дошманнарның аямыйча гомер кискәнен көтәр һаман. Улың исән дигән хәбәр белән җилләр искәнен. Тик кайтмас шул. Безнең гомер өчен ил уллары башын салганнар. Ни хакында сөйләр иде икән? Бу сугыштан кайтмый калганнар. Көл булдым. Шыгырым чәчәкләр бакчада. Бер малай шуларны сирәкли. Һәм аңа вакыт та, акча да, караш та берни дә кирәкми. Чәчкәләр өзелгәч түзәме? Мамыклап өшыра орлыгын. Мамага бер болыт кисәге. Болытта азатлык, шыгырым. Азатлык тудырган шау-шуны томалый болытның тизлеге. Чәчәкле ул малай, яшь улым. Ул минем каберне эзлидер. Бакчасы бер зират чынлыкта. Буш сугыш кырыдай. Тын адам. Üzülgәч ник мин дә болыттай очачак ак чәчкә булмадым. Көл булдым, көл булды бар эшем.
Тавышым, каберем калмады. Язмышка yetмеләр үріштім. Ә үзем йотканмын, кармагым. Шул язмыш, нәк син җим көткәндә, җаннарны yetмәләп сирәкли. Элеккәч, дәгъва да, иркәң дә, өмет тә, берни дә кирәкми. Без җирдә шул хәтле хыялый, учасы, җиңәсе барысын. Мин хәзер аларны уйламыйм. Мин хәзер терерәк ахрысы. Ә җирдә изелгән булып та, элмәдем әлемнең тол агын. Мин шуңа көл булдым. Болыттай очачак ак чәчкә булмадым. Болытлар очырды да улым. Әтием җиңә күр диде дә, ике дә уйламый көл булдым. Һәм шуңа җетерәк күренәм. Айнан Курмаш. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 6 минут. Фуат Сейфелмелеков. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 9 минут. Абдулла Алиш. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 12 минут. Фуат Булатов. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 15 минут. Муса Гомаров. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 18 минут. Гариф Шабаев. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 21 минут. Әхмәт Симаев. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 24 минут. Абдулла Батталов. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 27 минут. Зиннәт Хасанов. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 30 минут. Ахат Атмашев. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 33 минут. Сәлим Бухаров. 1944 ел, 25 август, 12 сәгать 36 минут. Мое